Ғимранов Рәмил Хакимиян улы 1953 елдың 6 июлендә Учалы районы Истанбул авылында туган, 1971 елда Өфө сәнгать училищеһенең вокал бүлегенә укырга ине. Оны тамамлагас Комсомольск-Уральск мәдәният йортларында музыкаль җитәкче булып эшләй. Ситтән торып укып Өфө дәүләт сәнгать институтын тамамлай. 1991 елдан 2001 елларга тиклем Учалы музыка училищеһендә йыр, фольклор дәресләрен алып бара һәм башкорт музыка бүлеген җитәкләй. Йырсы буларак үдешмәкәр яшь йырсылардан Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге республика конкурсы 1-нче, 2-нче, 3-нче Бөтә Союз конкурслары лауреаты исемнәрендә яуланы. Башкортстан үдешмәкәр композиторлары бәйгеһендә еңүгә өлгәште. Композитор иҗат иткән йырдар халык күңеленә ятышлы. Һәвәткәр йырсылар да, билдәле артистлар да уның йырдарын кинәнеп башкара. Тормыш иптәше Менәвәрә ханым менән һөекле 2 ул һәм һөйкемле кызларын үстереп, аякка бастырдылар. Улдары Шатмурат Мәскәү өлкәһенең Воскресенск калаһында Технофлекс заводында генерал директоры, Мәскәү өлкәһенең атказанган төзүчесе. Рөстәм Ямагат тәртибен хаклау буенча полиция башлыгы урынбасары булып, Саха-Якутияла хезмәтен дәвам итә подполковник. Зөлхизә кызлары Мәскәү өлкәһенең Воскресенск калаһы муниципаль һатып алулары һәм озату бүлегенең җитәкчесе. Безнең тугандары Роза һәм Гөлшат, кияве Айдар, улдары Илнур, Хәйдәр, Айтуган, кызы Айгөл бүгенге көндә барлык котлауларга кушылабыз һәм уга озын гомер, ныклы һаулык, үстергән балаларының изгелеген, игелеген күреп, еңгәбез Менәвәрә менән бергә бәхетле картлык кисергә яуһын дип теләйбез. Таң елдары иткән минуттарда, көн туганда якты нур булып, йөрәгемдән сыккан матур теләкләрем барып йетһен һезгә гөл булып. Тормышыбыз якты, матур булһын, өстәлдәрдә ризык мул булһын, кайгы хәсрәт күрмәй яшәй гәле, бездән изге теләк шул булһын дип, шигырь юлдарына кушып матур изге теләкләрен юллай Иглин районында яшәүче һеңлеге Гөлшат Гыймранова һәм уның тормыш иптәше балалары, иян-иян-сәрдәре. Уйдымды белгәнемдән биреле, миңа үрнәк булдың агаян. Ата-ясәй кеүек иң кадерле, сиңа тиңдәр әлдә тапмаям. Син булганда агай бәхетлем мин, син канатта миңа һин терәк. Тормыш йөзләренә каршы торып, син булганда агай еңләрәк. Син булганда агай бәхетлем мин, син канатта миңа һин терәк. Тормыш йөзләренә каршы торып, син булганда агай еңләрәк. Кечкенәдән мине өйрәттең һин, борсымакка атта ясәйдең. Һәр вакытта һин ярдәмгә әзер, гел аңлайһың әлдә хәлемде. Һин булганда агай бәхетлем мин, һин канатта миңа һин терәк. Тормыш йөзләренә каршы торып, һин булганда агай еңләрәк. Һин булганда агай бәхетлем мин, һин канатта миңа һин терәк. Тормыш йөзләренә каршы торып, һин булганда агай еңләрәк. Бәхет юлдаш булһын килүдеңә, тик шул гына минең бар уен. Ходай мине һиннән аермаһын, рәхмәт һиңә, рәхмәт агаем. Һин булганда агай бәхетлем мин, һин канатта миңа һин терәк. Тормыш йөзләренә каршы торып, һин булганда агай еңләрәк. Һин булганда агай бәхетлем мин, һин канатта миңа һин терәк. Тормыш йөзләренә каршы торып, һин
шилдә